Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина алга төбә төп темалар турында. Шәһәрнең наркология диспансерында бик узун чиратлар алар каян килеп чыккан һәм бу нәрсә белән бәйле Эльвина Андрова ачыклады. Спорт мәктәпләре Мәдәният сарае онкодиспансеры Ноэль Мәхдиев әлеге объектлардагы ремонт һәм төзелеш эшләре белән танышты. Шәһәрдә Чаллы яр мәчете төзелеше дәвам итә, эшләр барышы белән Мәрьям Файрушина танышты. Чаллыда машина йөртүчеләр наркодиспансерда озын чиратта тора. Кемнеңдер таныклыгын алыштыру вакыты килеп җиткән, кемдер бу эшне алданрак башкарып куярга тели. Сәбәбе машина йөртү таныклыгы алуга медицина тикшерү шактый кыйммәтләнү. Сәламәтлек саклау министрлыгы буйрыгында үзгәрешләр 22 ноябрьдән үз көченә керә. Теманы Эльвина Андрова дәвам итә. Наркология диспансерында чират урамнан ук башланган һәм икенче катка кадәр дәвам итә. Такой ажиотаж создали, и кешеләр тизрәк күп акча түләгәнче решили уж быстрее пройти. Права, мне кончились, срок действия кончился, пришел получить. Но вот это такое столпотворение первый раз вижу. Оказывается, вчера сообщили по телевидению, что будет увеличена сумма. Бәйләр шуннан да үзгәрешәк. Тиздән машина йөртүчеләр наркотиклар куллануга өстәмә тикшерүләр узарга, шулай ук махсус аксым булу-булмауга анализ бирергә тиеш булачак. Классический 5-6 наркотика тикшерә идек без, инде яңа приказ буенча без 10 наркотика тикшерә торган булабыз. Һәм өстәмә инде СДТ белок бу маркер алкогольгә тикшерү буенча. Кеше 2 атна дәвамында 60 граммнан артык алкоголь кулланса, кандагы бу аксым арта дип аңлаттылар безгә белгечләр. Спиртлы эчемлекне бер генә мәртәбә кулланган очракта бу анализ нәтиҗәләрендә чагылыш тапмаячак. Әгәр кешенең канда наркотик яки специфик аксым микъдарының артуын ачыкласалар, аны табиб наркологка өстәмә тикшерүгә җибәрәчәкләр. Машина йөртүчедә наркологик авыру ачыкланса, ул наркодиспансерда дәвалана алырга тиеш һәм диспансер исәбеннән төшкәнче автомобиль йөртүгә рөхсәт алмаячак. На сегодняшний день нас не снабдили всеми необходимыми расходоматериалами. Это очень дорогостоящая процедура, поэтому мы одномоментно и в полном объеме не можем это сделать. Чаллының наркодиспансеры махсус тикшерү җиһазын ноябрь азагына алырга тиеш. Декабрь уртасына кадәр аны урнаштыру, көйләү эшләре башкарылачак. Аннары медперсонал яңа җиһаз белән эшләргә өйрәнәчәк. 15 декабрьгә кадәр бәяләр артмаячак дип вәгъдә бирде диспансер җитәкчелеге. Шуңа күрә шәһәр халкын үз вакытларын бушка уздырмаска һәм чиратларда тормаска өндиләр. Эльвина Андрова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Иктисад һәм эчке эшләр министрлыгы машиналар өчен матур дәүләт номерларын сатып алырга мөмкинлек бирә торган концепцияны раслаган. Яңа система буенча автомобиль хуҗасы дәүләт хезмәтләре порталында теләгән сон һәм хәрефләрдән торган номерны кертергә тиеш. Бу башка шундый ук номерның булмавына ышаныр өчен кирәк. Аннары сайланган номерга бронь кую зарур, бер тәүлек эчендә номерны сатып алырга кирәк булачак. Пошлина түләве кыйммәтрәк булачак, әмма күләме әле билгеләнмәгән. Машинаны сатканда яңа хуҗа тагын бер тапкыр арттырылган дәүләт пошлинасын түләргә тиеш булачак. Әгәр дә баш тартса, номер юхидигә кайтарыла, автомобиль хуҗасына гадәти номер биреләчәк. Спорт мәктәпләре Мәдәният сарае онкология диспансеры Чаллы мэры Ноэль Мәхдиев әлеге объектлардагы ремонт һәм төзелеш эшләре белән танышты. Алар барысы да шәһәрнең иске өлешендә урнашкан. Иң элек шәһәр башлыгы Витязь спорт комплексына юл тотты. Тулырак алдагы сюжетта. Витязь мәктәбенә 730 бала йөри, биредә 5 спорт төренә өйрәтәләр. Капиталь төзекләндерү 40 ел эчендә беренче тапкыр үткәрелә. 1 декабрьгә барлык коммуникацияларны ясап җылы бирергә ниятлиләр. Ремонт эшләрен башкарырга якынча 400 миллион сум акча каралган. Габдулла Тукай яр буенда төзелеп килүче спорт комплексында да сәламәтләндерү фитнес үзәге булачак. Бинадан туры Мәләкәс елгасына чыга торган термаль комплекс булдыру да каралган. Внизу у реки благоустраивается тоже нами. По условиям муниципально-частного партнерства с городом устраивается территория. То есть для свободного посещения гражданами города там будет зеленый лабиринт уже высажен, который там будет подстригаться, чтобы интересно было там детям, не знаю, там проводить время. Капиталь ремонт энергетик Мәдәният сараенда да бара. Биредә эшләр ай ярым элек башланган. Бинада жылыту, вентиляция, электр белән тәэмин итү системалары яңартылган. Эш күп әле.
Әле бу инженерныйдан соң бит аны әле яраклаштырырга, тәрәзәләрен алыштырырга, витражларын алыштырырга кирәк, шул ук җылылыкларны җибәрергә кирәк тулайым итеп. Шәһәр мэры караган тагын бер бина сәламәтлек саклау милли проекты кысаларында төзелеп килә торган онкология үзәге. Заманча медицина учреждениесе Чаллы өчен генә түгел, бөтен Татарстан өчен иң мөһим социаль объектларның берсе. Ни много ни мало здесь проживает более миллиона человек. Поэтому 17 районов республики будут пользоваться этим нужным и важным лечебно-профилактическим учреждением. Вот для чего этот объект строится. Чаллы онкология үзәге киләсе елга яки 2022 елда ачылыр дип көтелә. Мәрьям Файрушина, Константин Величко, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Беренче автомобиль юлы районындагы төзелеп килүче мәчетнең эшләре ахырына якынлаша. Хәзер барлык төп эшләр бина эчендә башкарыла. Чаллы яр мәчете узган ел төзелә башлаган иде. Ул кайчан ачылыр? Бу хакта Мәрьям Файрушина сюжеты. Төзүчеләр мәчеттә җылы идән җыя башлады. Стеналарны киптерү өчен биредә кирәкле температура саклана. Монда булмаячак инде бер баскычта мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр, алар маштан төшеп, монда керергә мөмкиннәр бер баскычка очрамыйча, алар керергә тәһарәткә керә алалар, туалетка керә алалар, һәм намаз залына керә алалар. Алар инде алар өчен зур җиңеллек булыр дип уйлыйбыз. Проект буенча мәчет 210 кешене сыйдырачак. Ул заманча хай-тек стилендә төзелә. Киләчәктә монда кафе ачылачак, ә мәчет территориясендә балалар өчен уен мәйданчыгы оештырылачак. Юл мәчете булачак. Чөнки МСМ бу бит инде безнең теге федераль трасса. Монда йөрүчеләр бик күп, бездән бик күп сорыйлар инде, кайчан Чаллы тирәсендә була дип, менә Чаллының эчендә дә түгел, тышында да түгел. Монараның биеклеге 30 метр, мәчет ерактан ук күренәчәк. Ул җәй көне ачылыр дип көтелә. Мәрьям Файрушина, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Һәр кешегә диспансеризация, ягъни комплекслы медицина тикшерүен узарга кирәк дип киңәш итә белгечләр. Мондый профилактик тикшерүләр вакытында табиблар авыруларның мөмкин булган билгеләрен ачыкларга тиеш. Тикшеренгәнче күпләр үзләрендә нинди дә булса авырулар булуын сизмәгән. Авыру билгеләре озак вакыт беленмәскә мөмкин. Диспансеризация үтү авыруны башлангыч стадияләрдә ачыкларга һәм вакытында дәвалый башларга ярдәм итә. Тикшеренүне яшәү урыны буенча үтәргә мөмкин. Значительно расширены возрастные категории граждан, подлежащих диспансеризации. Изменился в целом объем лабораторных и инструментальных исследований в ходе медицинского обследования, которые проводятся и в рамках профилактического медицинского осмотра, и в рамках диспансеризации. 40 яшьтән өлкәнрәкләр, хәрби хәрәкәт инвалидлары, производствода имгәне алган хезмәткәрләр һәм тагын берничә категория өчен профилактик медицина тикшеренүе һәм диспансеризация ел саен, 18 яшьтән алып 40 яшькә кадәр 3 ел саен үткәрелә. Җитәкчелек хезмәткәрләргә тикшерү үтәргә мөмкинлек бирергә тиеш. Бүгенге менә мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Солидная экономия солидному столу на кухню. У нас день рождения. Ильдом. ТЦ «Алтынай». Весь цокольный этаж. Сезон охоты на внедорожники Nissan в самом разгаре. Дикие выгоды АКОС Челны. Кредит 0,1% годовых. Каска и зимние шины в подарок. И скидки на сервис до 50%. АКОС Челны. Подробности по телефону 32 01 01. Медицинский центр Ликон Плюс. Все виды медицинских услуг. 35 врачей-специалистов. Собственная лаборатория. Физио- и процедурные кабинеты. Рентген, КТ, УЗИ. Звоните 47 58 48. Данила Мастер. Закрытие сезона. Скидка на все памятники до 70% с 20 ноября по 3 декабря. 910211. Сезон охоты на внедорожники Nissan в самом разгаре. Дикие выгоды АКОС Челны. Кредит 0,1% годовых. Каска и зимние шины в подарок. И скидки на сервис до 50%. АКОС Челны. Подробности по телефону 32 01 01.